Республикада Татарстанның чиста урманнары акциясының көзге этабы башланды. Урман фонды территориясын каты коммуналь калдыклардан, коры сарыдан, ауган агачлардан чистарту, шулай ук аншлагларны, мәгълүмат шитларын, ял итү урыннарын төзекләндерү эшләре үткәрелә. Исегезгә төшерәбез, Татарстанның чиста урманнары акциясе Урман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 2010 елдан бирле үткәрелә. Акция Татарстанның барлык муниципаль районнарында уза. Анда Урман хуҗалыгы министрлыгы карамагындагы учреждениеләр белгечләре белән бер рәттән министрлыклар, ведомстволар, учреждениеләр, оешмалар, предприятиеләр хезмәткәрләре, урман кишәрлекләрен арендалаучылар, бакчачылык ширкәтләре, кооперативлар, экология берләшмәләре вәкилләре, югары һәм урта махсус уку йортлары студентлары, волонтерлар катнаша. Урманнарны яңарту көзге агач утыртуда игътибар үзәгендә. Бер ай безнең бара, лесной фондта үсемте утыртабыз без. 7000дән артык гектар безнең бөтен эш утырту площадьларыбыз, бөтен программалар буенча. Аның инде 5000 артык яз көндән утыртылган. Әтәсем килә, корылык бездә дә зыян итте, безнең үсемтәләргә дә 40%-ын без аны көз көне без аны алмаштырабыз.